Айгөл, сез бит безнең Казаннан Төркиягә күчеп киткән кызыбыз Әйеме. Төркиягә күчеп киткән татар кызы анда барганнан соң үзебезнең милләттәшләребез, татар яшьләре белән аралашу таба аламы һәм менә бу аралашу сезнең ничегрәк бара? Безнең бит инде татар яшьләре анда бик күп. Дөресен әйткәндә 20-дән 30-а артык, әмма бөтен Төркия буйлап инде, Истанбул гына түгел. Һәм без Истанбулда төрле чараларга җыелабыз. Дөресен әйткәндә, Габдулла Тукай көннәрендә, тел көнендә, мәсәлән, диелим ки, шуның кебек көннәрдә һәм аралашырга тырышабыз. Без бу арада speaking club ясадык, мәсәлән, инглизчә өйрәнәбез хәзер. Татарча Гөлтан ападасы инде татар классларда ясагыз дип, анда ла берсе ясарга маташабыз, онлайнда булса, булай күрешеп тә булса дип, чөнки күбесе татар телен оныта. Анда яши, чөнки татар теле төрек теленә дә охшагачлар, алар кушылалар һәм шуның өчен җайсыз. Әле анда рус теле дә кушылып китсә, ул чыктым аркылы күпер була инде безнең. Шуңа күрә бик читенрәк инде ул якта. Безгә шуның өчен менә шул юнәлештә эшләргә кирәк, татар телен саклап калу юнәлешендә. Чөнки үземнең дә андай бер булгалый, үзем дә онытып җибәрәм. Һәм без күбрәк инде шул татар хикәяләрен укырга, татарча наша күрешеп, шунда менә китап бәйгеләре үткәрергә инде өмет итәбез инде. Менә шунда итеп күрешеп йөрибез татарлар белән. Менә бу көннәрдә узган татар яшьләре форумында менә бу укуларда үзең өчен ниләр алдың? Мин дөресен әйткәндә беренче тапкыр бу форумда гел хыялландым. Әле монда Казанда булганда да татар форумына эләгергә дип, ничектер менә булып чыга алмады инде. Мин беренче тапкыр монда килдем. Миңа форум дөресен әйткәндә бик ташады. Чөнки монда полная нагруженность дип урысча. Менә кирип китәсез шунда һәм көне буе 10-га кадәр иртәнге 8-дән төрле идеялар белән, төрле уй фикерләре монда килеп чыга. Мәсәлән, мин монда шул 2 көн арасында нәтиҗәләр ясадым һәм проектымны ясадым. Шулай уйланып инде. Мәсәлән, безнең проектта хәзер этноспорт белән бәйле һәм печән базары белән бәйле. Біз печән базарын франшиза иттереп Төркиягә алып барасыбыз килә. Мәсәлән, шундый фикер дә килеп чыкты шул арада. Һәм төрле төбәктәге татарлар белән дә сөйләшү, аралашу минем өчен бик зур тәэсир итте минем өчен. Һәм бу бик зур байлык. Буларны дөресен әйткәндә кешеләрне җәлеп итәргә кирәк, Татарстанга да тартып алырга кирәк һәм эшләтергә кирәк дип уйлыйм инде. Менә безне дип әйтәм инде. Чөнки күбесе дә татарча белә, күбесе актив, эшлисе килә, тартыла һәм эшләтергә кирәк. Эшләтергә генә кирәк. Айгөл, сезнең менә әле әйткән фикерләрегезне бөтен дөнья татарлары ишетә. Безнең конгресс сайты аша аны һәркем тыңлый һәм һәркем карый ала. Сезнең теләкләрегез? Минем һәр вакытта бер көтәргәнем, яны бөтен җирдә әйтәм, Сабан туйларда да үз телеңне, үз гореф-гадәтләреңне, үз тарихыңны, динеңне онытмаска тырышырга һәм хөрмәт, мәрхәмәт һәм вакытта да булсын. Менә шул. Шундый теләкләр белән һәммәгезгә дә сәламнәр.